Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-i Karimda, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu, siz iman keltirgan bandalarni, kutiba alaykumus siyama kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sizga ураза тотырга язылган ничек элек кавымнарга язылган шикелле. Ләкин шул аятта актыкта без сезне белән күрәбез, нинди без тотунун уразанын максаты. Аллаһ субханәһу ва тааля лa'allakum tattaqun ди. Бәлки сез тақвалардан булырсыз. Тақвалык турында без сезне сөйләшкәнебез бар. Тақвалык ул кайчан кеше Аллаһ субханәһу ва тааля кушканны үтәп, Аллаһ субханәһу ва тааля тыйган гамәлләрдән ерак булырга тырыша. Менә ул тақвалыкның чыгуы. Һәм Аллаһ субханәһу ва тааля шул айда безгә ярдәм итешә. Нинди гамәлләр безгә ярдәм итә? Шул тақвалыкка килергә. Мәсәлән, Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм кемди менә бу ураза тотып, уразалы була торып, ялган яисә гайбәт сүзләрне калдырмый икән, аның аш йөрүеннән бернинди файда булмас ди. Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм бу хадис Ибн Маҗиһтә килә. Ягъни ураза аш йөрү генә түгел, кардәшләрем. Беренче ният булырга тиеш. Икенче Аллаһ ризалыгы өчен әлбәттә. Өченче якынлыктан ашау ишүдән һәм без тыелып торырга тиешбез көндез. Таң атканнан кояш батканчага кадәр. Ләкин моннан тыш менә шул тақвалыкка ирешер өчен без сезне белән үзебезне телләребезне сакларга тиешбез. Әлбәттә, уразадан тыш та без аларны сакларга тиешбез. Ләкин ураза вакытында менә шул тақвалык максатына ирешер өчен без сезне белән шул бозык сүзләрдән, бозык гайбәт әйтемнәрдән ерак булырга, тагы да игътибарлы булырга тиешбез. Аллаһ субханәһу ва тааля Qur'an-ы Кәримдә әйтә, Али-Имран сурәсе 133-нче аят: Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим, вал казимина лигайза вал афина анин-нас, валлаһу юхиббул мухсинин. Ашугызны ичкә алыгыз ди, тотыгыз. Душманнарыгызны гафу итегез. Әлбәттә, Аллаһ субханәһу ва тааля игелек кылганнарны сөядер. Менә тагын бер усул, бу Рамазан аенда тагын да күбрәк изгелек кылырга тиешбез, кардәшләрем. Бу нәрсәгә дигәндә, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә шулай җавап бирә Аль-Мульк сүрәсендә. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Хуаллази җа'ала лакумул арда залулан фамшу фи манакибиха ва кулу мир ризқи ва илайһин нушур. Бу җирдә яшәгез ди Аллаһ Тәгалә. Кәсеп итегез, эшләгез, әмма Аллаһ субханәһу ва тааля хузурында барасыгызны онытмагыз ди. Менә нәрсәгә кирәк, кардәшләрем. Менә шул ураза тотасың, изелек кыласың, телеңне саклыйсың. Нәрсәгә дигәндә, менә шул Раббың, сиңа аяклар куллар биргән Раббың, балаларыңны, хатыныңны, бөтен бу дөньяда булган бөтен ниъмәтләрне бирүче Раббың алдында килеп басачаксың. Менә шунарга, шул гамәлләрне эзләп син әзерләнәсең. Без әзерләнәбез. Ятәгә әйтсәләр, әгәр дә без яраткан кеше безне каршы алырга тиеш, без чистарынабыз да, духида сибәбез да, кырынабыз да, ләкин ул бит кеше без нәрсә эштә икән, бар икәнлеген белми. Аллаһ субханәһу ва тааля белә. Шуңа күрә Аллаһ субханәһу ва тааля алдына килеп басыр өчен без үзебезне тыштан гына түгел, эштә дә чистартырга тиешбез. Ләкин эштән чистарта алмыйбыз, әгәр дә гамәлләр кылмасак. Мисал өчен кеше әйтә икән, теге бата үзе суда, әйтә булышыгыз ди миңа, теге әйтә син ышан гына, что судан чыгасың. Чыга алмый бит инде ул судан. Характерләре кирәк ичендә. Йөзергә кирәк бит инде. Монда да, кардәшләрем, әгәр дә без дә чистарны тырыйбыз икән эштә, без Аллаһ әйткәнне үтәп яшәргә тиешбез. Рамазан аенда тагы да күбрәк шул тақвалыкка ирешер өчен, шул максатка ирешер өчен. Чөнки әгәр дә ураза үтеп гынахларыбыз гафу ителмәсә, әгәр дә тақвалыкка ирешмәсәк, димәк бу ураза булай гына узды дигән сүз. Әкиләсе ураза хәтта яшибезме, юкмы әле? Монда, кардәшләрем, сорау. Бу зур сорау. Хәтта битне Аллаһ Тәгалә
уйласаң, Аллаһ бер секундта менә хәзер вафат булабыз да, Аллаһ Тәгаләдә килеп басабыз. Уйлап карагыз, менә хәзер. Бер яктан шатлык. Син гомер буе 5 тапкыр намаз укып, аны күрмичә аңа гыйбадәт кылдың да, менә син аны күрәсең иншаллах. Икенче яктан үкенеч, куркыныч. Әгәр дә изгелек җитмәсә, ни уят булачак? Моннан тыш, әгәр дә Аллаһка итаать итеп, уразаларны ихлас күңелдән тотып, без килеп бассак Аллаһ Тәгаләдә. Аллаһ Тәгалә хадис кудусында безгә аңлата. Сез ул хадисны беләсез. Бөтен гамәлләр өчен Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә уннан 700-гә хәтлек савабын яза, шулай бит. Кемгәдер тагы да күбрәк, илля мәгәр ураза. Ураза өчен Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әҗир савабын үзе бирәчәк. Ураза тоту, кардәшләрем, сез беләсез аны, әйтеп кенә узам, ул факультатив гамәл түгел. Телисең, тотасың, теләмисең, тотмыйсың, юк. Бу Аллаһның әмере. Шуңа күрә кайбер чакта сорау бирәләр Рамазан аенда. Син быел ураза тотасыңмы соң? Бу коррект сорау түгел. Алай сорау кешеләрдә булуы динне белмәү дигән сүз. Чөнки монда Аллаһ Тәгалә сорамый, тотасыңмы син юкмы? Сиңа Аллаһ Тәгалә турыдан-туры әмер итә ураза тотырга. Әгәр дә мөмкинчелек бар икән, саулык сәламәтлегеннән һәм әлбәттә башка яклардан. Шуңа күрә, кардәшләрем, без моны турыдан маска тиешбез. Беренче Аллаһ Тәгалә алдында килеп басыр өчен таквалыкны арттырырга тиешбез. Икенче яктан, кардәшләрем, әлбәттә Аллаһдан үзебезнең иншалла савабыбызны алыр өчен. Ал бит шатлык. Кыямәт көне күп барып чыккач Алла берсә. Һәм өченче, кардәшләрем, бу айда без дуага тагы да күбрәк дуга кылырга тиешбез. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Куръан Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва иза саалака ибади анни фа инни қариб. Уҗибу даъвата да'i иза да'ан. Фалиястаҗибу ли ва лиюъмину би ла'аллахум яршудун." Бәндәләрем минем турында сорашсалар ди, мин әлбәттә һәр кешегә бик якын ди. Миңа ялварып дуга кылганнарын теләкләренә җавап бирәм, әмма сез дә мин кушканнарны үтәп, меш кушкача яшәгез. Шуңа кадәшләр, менә бу бик зур фурсат. Бу әлбәттә бер яктан иманлы кешеләрне куркыта инде. Вот ураза җәйгә якын бит, ничек тота алырмын микән, юк микән? Бу нормаль хәл. Әгәр дә бераз курку бар икән, ул нормальны. Ни өчен? Чөнки шул куркуга таянып, син уразанны тырышасың яхшы тотырга, бер яктан. Икенче яктан, Аллаһка тәвәккәлләп ураза тота башлыйсың. Монда тота алмыйм дигән сүзләргә урын да куймыйсың, чөнки Аллаһка тәвәккәлисең турыдан-туры. Бу әлбәттә безнең тәкъвалыкка тагы да күбрәк алып бара. Һәм ахырда сезгә бер аят китерәм, Аллаһ Тәгалә Куръан-ы Кәримдә безгә Аллаһ Тәгалә вәгъдә итә, кардәшләрем, әгәр дә без Аллаһка итаать итсәк, бөтен җөмләсендә Куръанны карасак, Пәйгамбер Мөхәммәд сүзләрен карасак, бу дөньяда яшәгәндә безнең максат бер инде ул. Ул Аллаһның ризалыгына ирешү һәм җәннәткә керү. Һәм менә шул максатка без барсак, калган максатлар ул шишелеп бара. Бу дөньяда бөтенесе шишелеп бара. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә, кардәшләрем, һәр беребезгә дә менә шул ураза ае белән фурсатланып, тақвалыкка ирешергә һәр беребезгә дә насыйп итсә иде. Чөнки әлбәттә, кардәшләрем, тақвалыкны сизү, аның дәрәҗәсен белү, шундый мәгълүмат белән, хис белән яшәү бу дөньяда тормышыбызны җиңеләйтә. Һәм безнең һәр беребезнең тормышка, хаятыбызга бу дөньяда, кардәшләрем, ләззәт кертә. Бәхет бирә. Бит бөтен адәм балалары бәхеткә ирешмәкче булалар.